Хамсат Бурек башкорт елене һәм боксердар бирсәткәһе. Спортсының үзенчәлекле кыяфәте күптәрде аптыратты. Быга тиклем IBO версияһы буенча дөнья чемпионы титулына лайык булган боксы ярахатланып, бер аз сыгыштарын туктатып торды. Хәзер иһә ул яна Европа чемпионы титулына лайык булды. Рингка кем менән генә сыкманым, әмма бындай боксерды күргәнем юк ине. Дөресен әйткәндә, бәләкәй буйлы башкорт егетенән һич кенә лә еңелермен дип уйламагайным. Профессиональ спортчы буларак әйтәм, Денистың мөмкинлекләре зур. Ул был кимәлдә генә туктап калмаячак. Болельщики болели против меня, конечно, потому что он местный. Ну, мне это не помешало. Егеттің 18 яшьтән профессиональ бокс менән шөгыльләнүе Башкортстан өчен генә түгел, бөтә Рәсәй өчен дә улы горурлык. Һәр сыгышта үзен лайыклы күрһәткән егеткә хатта Сыңгызхан дигән кушамат та бирелгән. Денис Шафиков 1985 елның 3 июнендә Мияс калаһында туып үскән. Бокс менән 15 яшьтән шөгыльләнә. Әле тормыш иптәше Эльмира менән 2 бала үстерә. Аның выступленияларын горурлык менән карайм. Денистың әсәһе Бүләкәй Шафикова улының бокс менән мавыгуына тәүдә каршы төшә. Шулай да оның кызыксынуы көчле булгас, артабан килешүдән башка сара калмай. Ул бүгенгәсә Денистың мактау кагызларын газеттәге мәкаләләрдә хаклап барган. Әсә өчен улының һәр еңүе кадерле. Кайгырам. Менә шул хәзер бойга тоже кайгырам бик. Икән хау булган дип. Миңа шуны кирәк икән хау булган. Дөнья чемпионының атаһы Фуат Шафиков улының бер генә сыгышында калдырмай. Денисты тәү башлап бокска алып барып яздырусы ла ул. Минем баласакта хыялым бар иде. Ну, мөмкинлектәр булманы. Малаемды ошо юлда хайлаһын дип тырыштым. Данлыклы башкорт улдары. Дөньяның иң көчле кешеһе Эльбрус Нигъматуллин, атаклы көрәшче Харис Юсупов, боксер Хабир Сулейманов. Мәртәбәле исемлекте бокс буенча дөнья чемпионы Денис Шафиков та дәвам итә. Улар барыһы ла яшь буынга үрнәк булып тора. Булат Камалов, Владислав Минязев, Башкортстан, Юлдаш телевидениеһы.